Чираттагы матур сәламебез зур Чирклей авылына уша. Март айы безнең гаиләбезгә байтак матур бәйрәмнәр китерде. Бүген 19 март көнне үзенең 60 яшьлек юбилеен яраткан әтиебез Ягудин Рафаэль Кәшаф улы каршылый. Әле кичә генә алар әниебез Кадрия Айса кызы Ягудина белән кушылуларына 30 ел тулды. Күркәм инҗе туйларын билгеләп үттеләр. Әлеге тантана белән ихластан котлап, иң җылы теләкләрне сезнең тапшыру аркылы ирештерәсебез килә, дип язганнар тормыш иптәше Кадрия, улы Раил, килене Әнисә, оныклары Алия, Камилә һәм барча туганнары. Ир-атлар артык иркәләү сүзләр яратмый диләр. Тик без яраткан кешебезнең туган көнендә йөрәгебезне тутырган сүзләрне әйтмичә кала алабызмы соң? Өстәвенә, без аны яхшы беләбез һәм аның бүген шактый дулкынлануын сизәбез. Яраткан кешебез. Бүген календарьның иң матур датасы, үзенчәлекле көн. Син бөтен дөньяны үзеңнең барлыкка килүең белән нурга күмгән көн. Яраткан ирем, мин синең язмышыңда барлыкка килүең белән бәхетле һәм хисләребезнең үз ара булуына ышанам. Бәхетле күзләрең үзең өчен үзләре сөйли. Безнең мөнәсәбәтләрне идеал итеп камилләштерәсем килә. Менә инде 30 ел дәвамында без матур гомер итәбез. Өстәвенә, тормышыбызны бизәп 2 балабызны, улыбыз Раил һәм кызыбыз Галияны да үстердек. Бел, мин сине мәңге яратачакмын. Тормышыбызның соңгы көннәренә кадәр тугрылык саклармын һәм һәр чак янәшәңдә булачакмын. Якыныбыз бүген туган көнен каршылады тулып шатлыкка. Күзләреннән күрәм, бик бәхетле, бу тормышта гаиләсе барлыкка. Онытма син, иң мөһиме җирдә исән-имин гаиләң, балалар, оныкларың, хатын, балаларың сиңа бәхет теләп калалар. Яраткан әтиебез, газиз бабакаебыз, сине чын күңелдән без дә юбилеең белән котлыйбыз. 60 яшь ул ир-атлар өчен бик матур гомер чоры. Без бүген сиңа чын әтиләрчә кайгыртып, безнең тормышыбызда маягыбыз булып яшәгәнең өчен рәхмәт укыйбыз. Алда да әниебез белән инҗе туегызны узып, алтын һәм бриллиант туйларыгызга да барып җитүегезне телибез. Раббым бәла-хазалар, кайгы-хәсрәтләр сезне шикләтеп узсын. Иманлы картлык көтсен алда. Гыйбадәтләр кылып, бергәләп, акыллы, тәүфыйклы тормыш итик. Һәр вакытта иңнәремдә тоям әтием кулларын. Һәр чак тыныч һәм бәхетле булсын барыр юлларың. Әти дигән исемеңне яклап чыктың тормышта. Кирәк чакта имәндәй син, ныклы булдың корышта. Бәхет, шатлык һәм тазалык телиләр балаларың. Бабакай дип сөеп дәшә яраткан оныкларың. Алда тик хөрмәтләр күреп, мәрхәмәткә төренеп, яшәсәң иде кадерлебез бар тормыштан сөенеп. Кадерле Рафаэль Кәшафович, гаиләгез юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм Резида Мустафина башкаруында сез яраткан җырны бүләк итәбез. Бәхетле булыгыз. Faydasız faydasız izlesem de tav almayım, indeşsem de faydasız izli yaşlığımını artığızdan yedirdim. Faydasız 18'im 19'ım 20'm izli Яшьлек чәчләргә чалкынса да
син Икшырак искә төшсәнә Яшәреп киткәндәй булам Яшьлек искә